Иң насары я яуап бирә, кайбер әлеге вакытта Гафу итегез. булай да Гүрәндә фанера үсмәй. 2006 алып кин уже башкорт теле укытасы булышты. Ну мен 2000 минең Татар теле. фондка нисек килгән тарихи әгәр дә һәдә кызык булса. Языштыгыз да. Юк. Без Мин фондта эшләгем килә. У нас таких проблем юк, Бурятия. Все нормально. И теге У нас таких проблем юк. Әгәр янсәрем булган булса, башкорт сөйләшәм, внучка булса, рус сөйләшәм. Ярай. Опа! Һаумыһыгыз, хөрмәтле егетләр, кызлар, һеҙҙең менән тагла берҙе 5 бармак шоу. Если что, это было шоу, тип әйтерһегеҙ беҙҙең тапшырыуҙың аҙағында. Шулай итеп таныштырып үтәйек инде беҙҙең ҡунаҡтар менән. Беҙҙең ҡунаҡтар бөгөн Гөлназ Юсупова, башҡорт телен һаҡлау, үҫтереү ойошмаһының етәксеһе. Һәм әлбиттә Айгиз Кунафин. МС баштың ҡусты. МС баштың ҡусты. Әйткәндәй, алып баралар был тапшырыуҙы Урал Каримов, мин, Бурзой МС, Ишкинин Илһам, МС баштың райондашы, если что. Вот. Башлап китәйек. Урал. МС башыҙ булмай. МС башы булмай, мен уйлайым, МС башты ҡунаҡҡа тағыла берҙе саҡырырбыҙ тип уйлайым. Саҡырырбыҙ, алла бирһәм. Дуҫтар, менә шулай итеп беҙҙең биш бармак тапшырыуының киләһе миҙгелен асып ебәрәбеҙ. Һәм шундай ҡыҙыҡлы ҡунаҡтарҙы саҡырҙыҡ. Әйҙәгеҙ, рәхмәт килеүегеҙ өсөн. Һәм әҙерәк беҙгә һөйләп ебәрегеҙ. Мин Ташкентта ҡайттым да, шулай эшләйҙәр. Ошондай нигә өйрәндең? Улар шулай эшләйҙәр. Баймактар булайын, һәм Ташкентка билеттар кирәк. Ташкенттар менән Баймактар. Гөлназ, һөйләп ебәр әле беҙгә, нисек башҡорт телен үҫтереү һәм һаҡлау ойошмаһы нисек йәшәй, ниндәй проекттар өҫтөндә эшләйһегеҙ? Әйткәндәй, башҡорт телен үҫтереү өсөн Уралға ярҙам итегеҙ, нидә, тотлоға күренәгеҙ. Битә Урал без ошо көндәрдә сентябрь-октябрь айҙарында Баксуда бәлки башҡорт теленән курстар башларбыз, шунда һеҙгә йөрөй алаһығыҙ, яраймы? Ярар. Ысынлап та. Был һорау беҙҙең бар ине, әйҙә дауам итәйек. Күберәк ололармы, әллә балалар башҡорт телен өйрәнеүгә, курстарға йөрөү теләген белдерә? Курстарҙы алғанда, ысынлап та бында ололар. Менә беҙҙең бит ҡала башҡорттары бик күптәр, улар ҡала мөхитендә үҫкәндәр, һәм менә беҙҙең элекке совет ваҡытында йәшәгән ағайҙар, апайҙар үҙҙәренең балаларына һин рус телен белһәң, кеше булаһың. Туған телгә нисектер иғтибар бүленмәгән. Һәм бына ошо кешеләр үҫешеп бөткәндәр бит инде, уларға 50-60 йәштән уҙғандар, бына уларҙың күберәк инде уларҙың инде бына шу башҡорт теленә үҙҙәренең туған тамырҙарына тарта. Һәм улар шу башҡорт телен өйрәнергә йөрөйҙәр инде. Күберәк менә 45-тән уҙған кешеләр йөрөйҙәр. Балалар түгел. Әйткәндәй, хөрмәтле егеттәр, ҡыҙҙар, кемдер һеҙ ағайҙар, апайҙар ҡарап ултыраһығыҙ беҙҙең үҙегеҙҙең телефондарығыҙҙамы, белмәйем, компьютерҙар ҡарап ултыраһығыҙ. Гөлназ Юсупова ниңә көләйек тип уйлаһағыҙ, беҙҙең камера арттарында Арликин эшләп тора, специально Гөлназ Юсупова өсөн без саҡырҙык бөгөн тапшырыуға Арликинды. Рәхмәт. Гөлназ, тик һинең өсөн ошо тапшырыу, Айгиз, һинең өсөн дә ошо тапшырыу. Хәҙер бөтәһе лә уйлай, Арликин нимә була? МС башлыҡ устыһы. Тегендә көҙгө тора, унда мин күренәм. Айгиз, сәлам. Әйҙә, һөйләп ебәр әле беҙгә, нисек Һомай колонкаһы, нисек йәшәп килә, алалармы уны? Үҫәме ул? Үҫәме ул? Башфонд менән буғасылар бөтән минле үҫтерә, шыға Һомайда үҫәт ян бу. Охо! Башфонд үҫтерә. Миңә лә башфондҡа барырға микән Урал. Үҫкәнһең бит. Үҫкәнмен, миңә кәмер кәрәк. Илгиз Абдрахмановҡа барырға кәрәк. Башфондҡа бәлки үҫер. Миңә кәмер кәрәк. Ну, Айгиз, Һомай колонка турында, әйҙә. Бер-ике һүҙ, Гөлназ менән бергәләп яуап бирһәгеҙ ҙә була. Ул белмәй. Ул белмәм. Беҙ хәҙер йәшереп кенә итәбеҙ. Әлеге ваҡытта һатыуҙы туҡтаттыҡ, сөнки әлеге ваҡыт бөгөн нисә? Сөнки товар бөттө. Товар бөтмәне, саҡна ҡалды. Әлеге ваҡытта беҙ колонканың өҫтөндә, яҡшыртыу өҫтөндә эшләйбеҙ. Беҙ беренсе партияны һатҡандан һуң, беренсе партияны һатҡандан һуң, кешеләрҙән отзывтары йыйҙыҡ та, нимәһе оҡшамай, шуларҙы яҡшыртып эшләп бөткәс, кире һата башлайбыҙ. Нимәһе оҡшамай? Әйтә алаһың, ниндәй минустары бар?
Иң насары я яуап бирә, кайбер әлеге вакытта Гафу итегез. булай да түгел. Болгарак яуап бирә. Миңа әле башкорт теле фондунан дәресләр кирәк алар. Насар яуап бирмәй, матур яуап бирә, тик оҙаҡ яуап бирә. Шуныһы бар. Наил башта хамак. Кайбер Хәзер яуаптарына яуап бирә. бер 5-10 секунд көтәргә кирәк. Шуны насар. Нәтиҗә Алиса менән сагыштырганда, Алиса харап бирде, ул сразу яуап бирә инде. Без ошо ниде якмайту һәм дә ну Әйткәндә, Айгиз, мына Алисаның бит тоже кайбер хорозлар бирһәң, ул яуап бирә алмаһа, ул теге шундай теге обобщенный яуап бирелә ва теге. Мен таба алманык, там или что-то, или мен таба алманым, или мен таба алманым быны. Кызганыска каршы. Да, Болгарак яуап бирә. Может быть, шундай неләр куйырга кирәктер. Юк, бында менә ни өчен сразу әйтәм, теге без колонканы Алиса һәм булһын дип эшләмәйбез бит. Безнең колонканың функция совершенно икенче тип урыс сүзләре менән. Ни өчен дигәндә Алисаны Әйткәндә, БСТ тапшыру түгел, монда урыс сүзләр кыстырак та була. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Нәгә Алисаны алганда күптәр уны Уйлап куйма, нормально. Уны теге музыка тыңларга интернеттан бер яуап этләргә кулланалар бит инде. Без монда төп ни менә курсларда аларга үткәреләр дип. Алар уже үзләре аңлап киләләр. Безнең төп максат бәлки балалар уйнап телдә өйрәнһен. Шугала безнең теге бында функционал буенча колонка икенче ниләр булырга тиеш. Әйткәндә, ислапта менә дөрес, Гөлнас, мин дә теге ризалашам. Әлбәттә, башкорт телене үстерү фондының эше баралар инде менә берсегә мин әле ишетеп торам курслар. Переход. Резкий переход. Ишетеп торам курслар үткәрәһегез. Ул ислапта безнең бит башкорт телене үстерү олларда бәлки барзыр, мин белмәймдер, бәлки. Но ислапта безнең башкорт телен хаклап калу һәм үстерү буенча ислапта бәләкәй балаларга безгә үзебезнең зорлы дигәндә күз карашыбызны шул игътибарды бүлдерергә кирәк. Чөнки мин әйтә алам, моны мин оялып, кызарып, мөешкә басып әйтә алам. Минем кызганыска каршы минем балаларым алар әлеге мәлдә менә башкорт телендә һөйләшмәйләр. Әлбәттә кызганыш, мин ул кызганычты үзем как бы атай буларак дигәндә инде Кызганычты үзем кыздырдым. Үзем кыздырдым һәм үзем һавытасакмын. Үз балаһы бар менә. Снапта дөресен. Помидор бәреге. Бу темага һөйләшкәндә, бында без барһын да үзебезнең игътибарга алырга тиешбез. Бәләкәй балаларда ла, олыларда ла, аларның теләктәре булганда без аларга һеҙҙән ярдәм, файда юк бит инде, белмәһәгеҙ ярай дип әйтеп булмай, пусть өйрәнһендәр. Улар шулай үзләренең внуктары менән, ейән-ейәнсәрләре менән дә өйрәнә алалар бит. Аҙаҡ ейәнсәрләренә өйрәтә алалар. Балаларга килгәндә без төрлө шулай проекттар эшләргә тырышабыҙ. Мәсәлән, безнең шу башкорт телендә төрле мобиль кушымталар эшләгәнек бит инде 19-20 елларда, чөнки бөтен нимә башкорт русса дип баралар бит инде. Шуның төрле менә дидактик материалдар балалар баксаһына керәбезме, әкияттә кунакта дигән бер проект сыкты. Бу инде күбрәк башка милләт балалар башкортча өйрәнһендәр. Онда китап, мәсәлән, ул китапта 12 әкият, ул русса язылган һәм башкорт сүзләре уның исендә. Уның кубик бар һәм пазлдар бар. Уларда хәйләп шу әкиятты укыганда улар 12 һүз бер әкияттә осрый. Мәсәлән, шалкан әкиятен алһак, әби, бабай, ейәнсәр, эт, бесәй, шундай һүзләр осрый икән. Сысҡан һәм шуны укый башлаһа. Кем? Афу итегез. Бабай. Айгиз. Ярар. Аңлашылып тора. YouTube-та Айгиз һәрдә 51-нче статья. YouTube-ка һалган һеҙҙең мультиктарҙа мин әйтә алам, минең балалар Аллаға шөкөр башҡорт телен беләләр, әҙерәк әҙмәт шунда һөйләшәләр, йырлайҙар. Һәм менә YouTube-та баш фонд эшләгән гранттар менән берлектә, Башҡортостан башлығы гранттар менән берлектә эшләгән проекттар, улар ысынлап та ҡыҙыҡ. Һәм нимә әйткем килә, ошо 6 йыл эсендә һеҙ нисектер теге русса әйткәндә теге какой-то измеряете, үлсәйһегеҙме, ниндәй эштәрегеҙ башҡарылған һәм нисек эффективность, теге нисек ниндәй һөҙөмтәләре бар? Һөҙөмтәләр әйткәндә, мәсәлән, шул уҡ 2019 йылға тиклем, 18 йылға тиклем мин мәктәптә лә эшләп киттем, башҡорт теле уҡытыусыһы булараҡ. Һәм башҡорт теле уҡытыусыһы булып эшләнем. Мәсәлән, мин шулай дәрестәрҙә күрәм бит, балалар телефондарҙа ултыралар, әле бер тәржемә итә башлаһаҡ, теге Яндекс-ка кереп, Яндекс алама тәржемә итә инде бит инде. Приветты
там сысқан дип тәрҗемә итәргә мөмкин һәм бу башка һүзләр менән дә мәсәлән һәм бына бүгенге көндә шул ук Яндекска килгәндә ул 72%-ка бүгенге көндә һәйбәт тәрҗемә итә. Бunda мин шибер мәфсәрнем. 17 ел мен алганда 24 елдагы балалар улар төрлесе. 17 елда шулыкны әйтәк минем 4 бала бит инде. Беренче балам мен 4нче баламды сагыштырганда. Беренче балам укырга килгәндә 12нче 13нче елларда улар телефон әз куллануларны башка телен һәйбәтрәк беләләрне. Һәр следующий балам килә балам була инде насарак белә. Чөнки ул мин башкорт телендә һөйләшмәй башлаудан тормай, эргә тирәһендә просто кешеләр күбрәк икенче телдә, безнең Рәсәйдә урыс телендә һөйләшкәс, шуга балаларның да интернет хәзер күп бит инде телефон постоянно кул астында, кулларында, шуга уларның атмосфера тирә-якында сит телдәр күп. Амна һин без әйтмәдек бит, әйгиз безнең программист аңлаганһыңдыр. Баштан агусты Техника менән эш итә һәм менә ни өчен балалар, бәләкәй балалар 1 яшь тулып өлгермәй, улар смартфон менән бик ятеш кенә куллана башлайлар. Менә шуны әйтә аңлаталарһыңмы? Аңлаталам. Менә үзеңдән ал. Һин сәгать ничә өйдән кайтаң? 7-8 арып кайтаң. Кайтаң да һин эшләйсә истендә үзең смартфонга утыраң. Балаң менән аралашаңмы? Скорее всего, юк. Ладно, һиңә түгел. Һин башкортча һөйләшмәгән балаларыңыздан һиңә күбрәк кала. Әгиз, мин менә Бunda юк, бunda нимәне әйтәм. Бunda бит нидән генә түгел, безнең балалар безнең балалар гына хәзер шулай телдә өйрәнгеләр килмәйдән түгел, балаларның шундай просто эргә тирәһендә юк, телдә өйрәтә торган нәмәләр юк. Шул улар телевизор карай. Юк, минем һорау ни өчен өйрәнмәйләр түгел, әмма смартфонга еңел әүрәйләр дә һәм шунда чөнки кешенең заманнан түгел, ул кешенең мие шулай оештырылган, ул ялкау. Мие максимально ул энергияны һаклау буенча һин тышта йөгереп киләңме, или смартфонда гына утырып йөгерәңме? Кайны еңеләр? Һәм шортстарды җибәрәләр дә. Икенчесе не бар, менә ул башланды Tinder дигән приложениелар. Улар не сыгардылар. Кешенең внимание, ул психологиягыннан танып сыгаргандар да 10 секунд кешегә 10 секунд берни дә карый да, ул икенчесенә проматывает, икенчесе 10 секунд. И ул караганда нимә охшамаганын улар программистлар ханап сыгарып, уга тик охшаганның да берләр. Һәм кеше все время кайфайт итеп утыра. Әгиз, Тиндердан гына башланды бу. Tinder беренче алгоритмдан эшләнде, калгандар хәзер бөтен шул шортстың темаһы инде. Кыска нәмәләр. Кыска мәсәлән мин унда кыска гына түгел, именно һиңә охшагандар. Охшаган һәм кыска. Чөнки 10 секунд, 15 секундтан күбрәк уже кызык түгел. Кешенең тегене уже өйрәнмәгән. Балалар һәр кинолы каралмайдар. Кинотеатрга алып барһаң, алар максимум 1 ярым сәгать ултыралар, сыгып китәләр килә уларны. Но бына әйткәндә, әгиз, һин программист, Humay колонканың атаһы дип әйтсәк тә була, давай. Әйдәгез. Миңа кызык шундайрак һорау. Колонканың в целом урыс телендә әйтәм дә производство, ул безнең Башкортстандамы, ул Өфө калаһындамы, яки без менә хәзер бит инде шундый заманлы яшәйбез, импортозамещение тәйбез дә, или же үзебезнеке тәйбез дә, без просто шильдигын алыштырабыз да, а по сути товар Кытайдан килгән, получается. Ну, без шильдика. И шунда Humay кыстырасып китте. Humay-ның нен шылдыраһыгыз да, һин агис матур гына МС баштан кусты түгел, помимо этого һин получается еще Humay колонканың атаһы, һин как-то эта колонка разработал, или же это реально разрабатываете, или реально Кытайдан килгән, нигә просто Humay дип куягыз и сыгарагыз. Менә теге компьютер насып бирәле безгә. Компьютер, исен карагыз, уның исендә бар платалар бит инде. Компонентлары бар. Без шул компонентларны Китайдан алабыз. Ни өчен? Чөнки унда компонентларны Рәсәйдә итештерә алмыйлар. Рәсәйдәге компонентларның сыйфатын бик түбән. Шуңа платаларда үзебездә эштә буламы? Була, но кыйбатка төшә. Шуңа Китайдан алсырак булса, усулга төшә. Без Китайдан алабыз компонентларны, айрым рысыфух дип аталар инде. Бында инде ултырып ябыз. Әлеге вакытта безнең уның айрым кеше ултыра. Менә Humay колонканың корпусын үзегез ничектер бер компания һезгә или бер үзебез Bilmeyin işte bizim korpus faneranın икәнен. Безнең фанеранын, безнең корпус. Бөрьян агасынан. Ну, был теге кранашпандың не? Бөрьян фанера үсмәй. Бөрьян агасынан эшләнгән фанеранан. Давай так. Бөрьян агасынан эшләнгән фанера. Хәзер укырга кирәк кустым.
хәзер ни кеше Молодец, Урал. утын ала алмай бит, теге Фанера кранашпан ала. Кранашпан ала. Вот. Мөмкинме мен дә кушып ебәрәм әле Конечно, әлбиттә. Айгиз безнең молодец, уның башы эшләй, шәп, әйбәт. Ләкин әйбәт Айгиз, буны ошоны реализовать итерсен беләһегез мәсьәлә кирәк. Башкортстан башлыгы грантында катнашырга кирәк. Гариза заявкалар кирәк, бунда финанс яктары кирәк. Шулай да инде. Тамашачыларга грант еңдегез, юкмы, еңмәнегез? Еңдек өс тапкыр. Өс тапкыр Хомай еңгәндә. колонкаһын эшләр өчен. Әйдәгез, рәхмәт әйтәйек. Рәхмәт. Шакшым гына утырам, беләмәм. Бер ян агасыннан тип. Бер агасың үзен барды. Башкортстан башлыгы грантына кеше күрмәгәндә генә. Шуны Кранашпанга апарды. Шул агасты улар миңа фанера эшләп бирделәр. Ярар, көтеп тор. Амна шул һеҙҙең завод нимә бар? Әле һеҙ аутсорсингка биргәнһегеҙ Юк, улар эшләйҙәр. мына әйдәгез, әгәр башынан кыскасы гына. Был проект эшләр өчен теге эксперименттар эшләргә кирәк. Чөнки буга тиклем кемдер колонканы эшләне. Яндекс, если Рәсәйдә алһак, Сберда бар, Mail.ru бар, уларның миллиардный доход бит. ВК шул Mail.ru бергә. Теге бөтә ер шарын алганда, онда Amazon-дыкы бар, Google-дыкы булды и нидеке. Apple-дыкы, все. То есть миллиардный компаниялар гына бундай колонканы эшләнә. Һәм Башкортстанда без фанерадан. Вот. Айгиз. Менә теге просто теге масштабты күрһәтер өчен ни өчен әйтәм? Чөнки бундай колонканы теге менә күп программаны, күп теге бәләкәй генә просто девайстарда эшләгән кешеләр күп һәм уларның теге нинди хата эшләгәнен карап, ул хатаны кабатламаска тырышасың. Бунда беренең дә опыты юк. Шуга ла без эксперименттар өчен акча күп кирәк иде, шуга ла без грантка бирдек. Һәм шуга һорау тагы бер башка килә. Безнең ут күршеләребез татарларда бер нәмә бармы шундай? Юк. Без һәр вакытта улар менән ничектер бер-беребез менән Ярышабыз. Әле Рәсәйдә берһендә лә юк. Башка шул теге әйтеп үткән компаниялардан башка. Һәм Инде бер ничек тә теге федераль кимәлдә премия бер номинация бирмәләр. Уникаль милли телдә колонка эшләгән колонка. Юк, Юк, ну, Алиса бар, не бар. Юк, бер теге признание тебе әйтергә. Юк, мин Фадын, Дом дружбы народов, мен теге ВКонтакте, улар мен без бергә Һәм артабан масштабировать икенче телләргә идея. улар мен бергә эшләп бербез, чөнки бунда нимән сыгып әйтеп була, менә безнең башкорт телен цифрлаштыру буенча без сакны алдарак барабыз күп телләргә караганда, һәм шул ук менә теге опыт менән безнең күбрәк. Шул Татарстанда мен сагыштырганда. Шуга менә әйткем килә, безнең бит бу теге иҗтимагый сәяси мәгълүмати тапшыру, менә кешеләр карай күп нәмәгә безнең шундай караш, менә бөтә нәмә насар, бөтә яктан да калган, артта калабыз. Тимәк, безнең бөтә нәмә насар түгел. Я, галиге вакытта өлкәләрдә без һәйбәт эшләйбез. Шул ук менә ни өчен мин Фадын мен теге улар меня, ну, 20 Байкалга, ноябрьдә 2 урынга улар мине постоянно сакырып торалар, яңаракны Алтайда булып кайттым. Ни өчен? Чөнки уларга кызык. Бу безнең опыт һәм шул ук менә һез әйтәгез бит инде теге башкортлар теге шулай теге бездә бер эшләмәйләр дип, теге Россия буенча һәм бөтен халык да әйтә. Юк, теге кабатлайгы теге мнениен. Россия буенча бөтен халык да типа бездә бер эшләнмәй, шулай теге бөтен теге, ну шулай ниткәндәр дә теге обижаться итеп үзен дә алдылар. Шуларда теге уятыр өчен безне йөрибез, теге рекламирует. Бу бик һәйбәт, мин шуны әйткем килә. Чөнки вакытында менә КВН эшләгәндә башкорт телендә бөтә Россиядә тик татарларда һәм бездә генә КВН милли телдә. Бездә республикалар күп бит. Һәр бер фестивальдә үткәрмәй. Шуга мин әйтәм, безнең башкортларда күп нәмә алдынгы һәм күп нәмә эшләнә. Һәм без безнең яшьтәр күбрәк ну ничектер теге баһа дәртлерәк һәм аңларга тиештер эшләнә. Ату ниндәйдер шундай һөйләшүләр бара. Урал, грант турында әйтеп биткәс, белән син әйтеп биттең бит инде. Ор грантка. Нисәһең? Бер грант. Юк, гранттың суммаһы түгел, менә шул бер колонка теге себестоимость дип әйтәйек. Күпме тора һәм күпмегә һез уларда хатаһыгыз. Менә кешеләр аңлагандар. Менә әйтәйек, таныша буталыш китмәһен дип, без мәсәлән гранттарга эшләнек бит инде Айгиз белән берлектә, һәм без ул грантка эшләнгән колонкалар хатылманы. Улар без мәктәпләргә тараттык 2 штук. Башкорт мәктәпләренә түгел, бөтә мәктәпләргә кемдәрнең теләктәре бар, ошо колонка белән эшләп башкорт телен
өйрәтергә. Калган монда бит без башкортлар гына башкорт телен өйрәтмәйбез. Калган милләттәр өйрәнә. Башкорт телен дәүләт теле буларак да өйрәнәләр. Укытучылар мәктәпләргә бирергә кирәк. Ну, бөтен мәктәпләр безнең мин Бюджетка халык булмаймы ул? Уныһын инде мәгариф министрлыгы менән киләсәктә бәлки эшләп булыр. Әлеге көндә менә грантка эшләнгән 200 колонка мәктәпләргә таратылды. Һәм шулай ук балалар баксаһынан таратылды. Һәм бuna ошонда эшләгән укытучылар айгиз менән һәр сак бәйләнештә. Улар обратная связь. Тестировать итәләр бит инде карайлар эшләйме, юкмы, кайһы ердәрендә теге нидәре бар. Ну, озак уйлай, ишетмәйрәк торырга мөмкин һәм башка кемсезлекләрен эшләй. Һәм бuna шу башта программирование булды шаһ колонкалар үҙләрен эшләгән. Һәм һуңгы безнең грант инде менә быелгы, бәлки ул һуңгыла туры икенче елга бәлки алырбыз, бит. Ура, я бирәм. Һәм икенче колонка. Не так явно. Һәм икенче модель эшләр һамай бер Кем бул? Ништәне? Юк, күрсәле. Менә өченче грантта менә шу кемсезлекләрен алып ыргыталар. Бул барлыгы Башкортстан башлыгы грантына эшләтелгән ди. Ну, әйткәндәй, ну, Бутакса ул колонка гына китмәй. Кешеләрнең эшенә, теге интеллектуаль хезмәткә шул Гөлназ шуны әйткән килә инде. Бөтә сумма ул. Юк, әйткәндәй. Бу сумма күп түгел. Ул күп түгел, ну согласись. Мин 2 миллион. Күп что ли? Көтеп тор, Урал, тынысан. Гөлназ бәхәскә китте уже буларның. Нисә 2 миллион? Юк, нисә? Күбрәк, өскә кабатлар барында. Урал, әйдә тамашачыларга әйтеп китәйек. Безнең ысынапта күп яшьтәр, күп егетләр, кызлар, улар әле һаман да белмәйләр грантовый система турында. Гранттар бар. Аларга һәр бере үзенең заявкаларын бирә алалар, проектларын ханап дигәндәй. Но ул бит инде теге грант эшендә уйлайлар, ну бәлким уйлайлардыр, белмәйм. Кешеләр бит инде уйларга мөмкин, что на у аксаны уларга тидер. На самом деле менә шуга күрә теге баягы һорауга уралдың. Яуап биреп китәләр. Бер колонканың себестоимости күпме? Где-то 4,000. 4,000. Менә безне хата без 7,000-гә тагы әрдә әйтеп үтәбез. Грантка эшләнгән колонкалар сатылмай. Оннан тыш без теге колонка эшләгәндә грантка гына эшләп теге 200 колонкадан эшләнгән шуны мен бүтән тип булмаһын өчен безне теге хатуга сыгару килә һорау айгиз. Ой бугас. Грантка эшләнгән, гранттың сумманы эшләнгән колонкаларды һәр мәктәпләргә тараттыгы. Гөлназ мәйкәләшеп, култыклашып йөреп кенә моторын әйтеп тараттыгы дәйме? Тараттыгыз да хәзер икенче киләһе колонкаларда нинди аксага хәтта сыгараһыз эшләйгез. Бәлким Халай һәйбәт һорау. Бул неде без стартап башланык. То есть безнең бунда колонканың исендә 2 ни бар. Бере безнең стартаптың аксаһы, уны үзе безнең акса. Һәм дә икенчесе ошо грант ярдәмдә. Грант безгә ничек ярдәм итә? Менә әйттем бит башта теге экспериментлар үткәрү өчен төрле аларга кирәк. Менә шул яктан ярдәм итте. Һәм безнең әлеге вакытта теге менә колонка как девайс бар. Шуның өчен безгә грант нитә. Без инде теге стартап ягынан безнең нидән колонканың, ну бар колонкаһы, бар сервер битендә, унда программа. Вот бөтә серверный программа, унда гранттың берни отношение юк. Һәм менә әлеге эшләнгән ошо теге грантка эшләнгән нидәр, колонкалар, улар безнең серверный программаны условно говоря теге кулланалар. Шулыкны теге безнең 1 ел буш, бәлки мадактан теге мәктәпләргә 200 колонка бәлки аның исендә лә калыр иде. Куллан әлеге вакытта кешеләргә биргән колонкаларда уларда теге обновление дип әйтәбез. Улар шул нәмә бар. Һәм һез шул яхшыртылу буенча эшләйгән күбрәк. Һәм уларның автомат таманда яхшырак эшләсәктер. Ул колонканы кире биреп, яңын алырга кирәкме? Менә әлеге вакытта безнең теге беренче теге версия колонканың ул үзгәрешләр юк. Ул где-то менә 1 ел буена шул торып каласак, һәм менә әлеге әйткән 3нче грант алдык, менә эшләй башланык. Менә ул 3нче грант, ну 1 елдан дип әйтәгәндә әзер булгас, онда безнең яңа колонка килеп чыга. Унда теге тавышы ныгырак сыгасак һәм дә аккумулятор ярдәмендә эшли ала инде теге мобильный. Без розетки да уже? Ну, хомай колонканың мен уйлайм Урал без әзрәк кенә күпме торышы, күпме хак торышын, күпме нинди грантта, нинди сумма килгән без әзрәк белдек. Дәвам итәйек без әзрәк фондның башкорт телен хаклау фондының эше. Нинди эштәр Анан тош менә аңлайм. Агиз мен һез бергәләшеп
тагыла бирде колтуклашып дегенде колонкаларды тараттыгыз. Все булду. Анан теш битине курстар үтө экен, эми Гүлназ. Ие. Анан теш биздин биш бармакта шундай биздин шундай проект кунактар келелер. И біз шунда теге ең башында ремарканы тетемін де ұмытқанбыз біз. Хез таныштыралы өзіңізмен. Ну мына хәзер уже таныштылар. Хез неме эштеген, неме эштеген. Ну қайда тоғызығыз, хотя бы сөйлеп бергіздер. Қайда тоғызығыз? Несек өстігіз, несек хез ошында келіп өттігіз, ошында результаттарға. Һәм бізге қонаққа әлбетте. Ең бірінші теге тикшетілер де бұлардан достойны теге сөйлетерге. Ладно, хәзер теге уже мына сөйлерге. Енді башқұрт тілі оқытушысы бұға текілемей. Қайда тоғдығы? Неде райында? Нишлеп шундай мотор профессияңды ташлап сығып кетті? Әлігі профессия менің тағыла моторлықта енді. Тегінде мен 15 баланы ғана үйретіп олтыр. Һәм мұнда бүті дүнияны үйретем бітті. Гүләс, молодец, ет. Ну, вот қадықай десін еді. Анда бит мен профессия тағыла моторлықта ба? Ендегі мотор. Орал отыранды. Қожа хамақ. Мотор. Ну, әйтік кеткенде. Тоғызың хен қайда? Тамашшылар әдірек. Тамаша өтек. Біздің қонақтар, біздің республикабыздың түрлі райондарынан, түрлі қалаларынан туған хәзер мына олар нендейлер данлыклы кешелер булып йөрәләр дә олар безгә кунакка келәләр, сөйлиләр, кая тугандар, нинди авылда тугандар, нинди, ну, кыскасы гына. Мин Авыргазы районында, Түбәнгеләкәнде авылында 7нче бала булып дөньяга килгәнмен. Ничә ел Өфөгә килдең? Мин Өфөгә 2006 елда Өфөгә килдем һәм 2006 елдан бирле мин Өфө каласында яшәйм. 2006-ла һин укырга килдең биле, уже эшләргә килдең. Эшләргә килдем. Мин Стәлтамак каласында укыдым. Башкорт дәүләт педагогия институты ул вакытта академия онда укып бетеп, инде диплом алгандан Өфө каласына күсеп килдем. 2006 елда, мына 2024 елга тиклем Өфөгә. 2006-та алып һин уже башкорт теле укытучысы булып эшләдең. Ну мен 2000 минем Татар теле. Оннан башкорт теле күсте. Фондка нисек килгән тарихи әгәр дә һәбә кызык була. Языштыгыз да. Юк. Без Мин фондта эшләгем килә. Юк, Гүлназ, ул бит фонд ул бар инеме ул һин килгәндә? Ул бит бар ине, онда Зинат Абдулович, по-моему. Менә мәсәлән, юк, менә тыңлагыз иң беренче. Тыңлайбыз. Укытучысы. 2018 елда икегеҙҙә булһа шу башҡорт теле дәрестәре буйынса икегеҙҙә булһа митинг булды бит. Шунда беҙҙең башҡорт нисек инде башҡорт кәрәкме, дәреслектәр кәрәкме дигәндә беҙ ололар араһында курстар ойошторҙоҡ. Шул Фейсбукта беҙҙең Айгөл беҙҙең ни эшләне. Айгөлдең кабинеты бар ине, арт-клуб дип атала инде, һәм уның менән берлектә, мин укытучы булып килдем. Без аудитория идек. Һәм ошонда инде безнең төрле яшьтәге кешеләр безгә башҡорт телен өйрәнергә килә башлалар. Һәм без онда аднаһына 2 тапҡыр осрашып башҡорт телен өйрәттек. Онда безнең Зөһрә Бурахаевлар ярдәмгә килделәр, Артур Иделбаевтар, күп кенә шундай үзебезнең башҡорт шәхестәре дип әйтәйек инде. Улар менән берлектә без кызык итеп башҡорт телен өйрәттек. Бу минең өчен шулай зур тәҗрибә булды. Чөнки мин бит балаларыма өйрәнгәнмен. Тышым гына утыр, шуны күсереп ят, буны өйрән, тәрҗемә итеп. Бында улар кемдәрдер грамматиканы белә, кемдәргә ул грамматика кәрәкмәй. Улар өйрәнер, менә һөйләшергә өйрәнергә кирәк. Шайтып без шул социаль селтәрдә инде без ошо курстарда теге нигә сыгардык. Ну, республикага сыгардык дип әйтәйек инде. Һәм шунда инде монда әйткән социаль селтәр ул теге Ниндәйдер кешеләр шунда утыра күбрәк. Вокалга утырмайдар. Ана шунда шул сегментка сыгарган. Шуны шәп инде. Онда менә 30 яшьтән, менә 45 яшькә тиклем төрле менә шундай ысын төрле яклы менә онда бер укытучылар гына түгел, укытучылар да бар инде, баш мөхәррирләр дә бар. Менә төрле профессиянан килгән кешеләрне шуңа күрә онда менә ултыру кызык була торган. Снапта уништер мәгълүматлы, снапта оннан да үсешеп тә сыгар дигән. Нисендер хәбәр алып диген. Һәм һуңынан инде монда безнең республикала команда үҙгәрҙе бит инде һәм башҡорт телен һаҡлаһа мөфтөр фонды бар ине дип әйттеләр. Шунда миңә директор булып киләһегеҙ килмәй дип теге тәҡдим яһанылар. Онда мин бер үҙем түгел, монда бер нисә кешеләр булған, но мине һайлап алдылар һәм ысынлап та бит ошо фондта 2019 елдан бирле эшләп киләбез. Эштәр бик күп эшләнде дип уйлайм, эшләнелә лә. Шул башҡорт телен цифрлаштырыу өҫтөндә лә эшләйбеҙ. Төрлө саралар үткәрҙек. Һуңғы сараларҙа
мин башкортча һөйләшәм фестивале үтте. Беренчесендә шулай матур гына булды дип уйлыйм. Башкорт теленнән диктант бүгенге көндә шундай зур. О, башкорт теленнән диктант. Башкорт теленнән диктант безнең шундай зур масштаб алды бит инде. Төрле илдәрдән дә катнашалар һәм ана 11 октябрьдә без башкорт телен олимпиада онлайн эшли алабыз. Ул балалар арасында гына түгел, олулар арасында безнең максат башкорт телен популярлаштыру. Нисек булса башкорт телен популярлаштырырга һәм балалар менән ниндәйдер закон исендә, рамка исендә генә эшләп ултырырга түгел, ә без шул телгә, телде өйрәнүгә шарттар тудырырга тиешбез. Менә теге башта әйткәнсә, нисек һез уны нимә менән үлсәйһегез? Менә шулай әйтәм бит. Популярлаштыру буламы ул? Була, нишләп булмаган ти? 5 елда бармы теге? Әлбәттә, менә без ошо 5 елга менә үзебез анализлар эшләп киттек теге. Мәтәмәдә ханайга үзебез өчен менә шулай кайдалар барганда һөйләп киттек. Менә шу башкорт теленә кушымталар югыны. Берәүдә менә укытучы булып эшләп киттем дип. Мен шунда тоже балаларга теге. Шунда кушымта эшләгән. Хәтта шрифт та куеп булмай ине бит башкортча. Бүгенге көндә шрифттар бар, төрле мобиль кушымталар. Яндекста бит шул менә башкортча шрифты куеп ул һүзләрне төзеп бирә һиңә дигәндәй. Шул тәрҗемәсе башкортча башта килеп чыкты бит инде. Уны эшләтеп башта башлап ебәргәндә күзләр шулай инде. Нисек башларга кайда киркәрәк икән беләбез, ә нисек эшләргә икән кыен бит инде. Безне төрләндә егетләр менән айгизгә энтузиастлар менән һөйләшеп, шундай. Күпме безнең шундай егетләр кызлар? Юк, әле көндә айгиз берүдә. Утысынап та айгиз берүдә. Импровизация түгел, гомумән алганда Кушымталар эшләгән. 5-6 кеше, 10 кеше, 20 кеше. Безнең беренче кушымтаны башка IQ бала баш дип аталган. Ул анда финал IQ бала. Ул IQ бала. IQ бала баш дип әйттең дә. Юк, IQ хәзер һөйләйм бит шуга. IQ бала баш. Ул нисек Бала баш. Һәм теге мозговой штурм барамы? Когда уйлап табагыз. Кем IQ бала баш. Я, алай баба. Юк, ул шуның тарихын һөйләп киткәндә IQ бала дип атал баштагы кушымта. Ул Казакстанда эшләгән бер Алмаз исемле егет үзенең айгиз күп, үзенең улына эшләгән. Чөнки рус телендә һөйләшәбез, приложениелар юк, казак телендә лә булмаган. Ул шуның калган телдәрдә лә өйрәнә башлаган. Безнең Урал Азнабаев, ул элек Казакстанда, Казакстандагы диаспораның итәк курултай. Шул безгә әйтте бит. Мин ул Алмазга сыктым. Алмаз мәктәбендә башкорт телендә эшләгәле. Давай, говорит, без проблем. Типа, ул миңа ибәрде тексттар, ул тексттарда озвучкага кәрәгәне, мин тамырга сыктым Гөлназ Фәрит яздырып кына бирегезләр. Ул тиз генә яздырып та ибәрделәр. Һүзләрне тәрҗемә иттек, ибәрдек һәм ул безнең телефоннарда барлыкка килде. Бunda Алмаз да акса алмады. Без дә тиз генә Гөлназ Фәритне тиз генә безгә яздырып ибәрде бит инде. Кызлар ултырып тәрҗемә иттеләр. Менә шулай беренче. Шуңа бездән IQ бала баш дип аталган. Башкортча IQ бала тат бар шикелле. IQ бала чеченец белмәй. Һәм бу Алмаз төрле телдәрдә эшләй башланы инде. Һәм кайһылар кушымталарда без теге гранттарга эшләнек Башкортстан башлы гранттарда. Әҙерәк тип егеттәр безгә шуға рәхмәт. Кылык булды. Бер һорау гына менә теге бирмәй. Я имею в виду масштабировать итәргә һәм нисектер һин бит теге күбрәк акса эшләй алаһың юкмы? Һәрбер теге үзеңнең тәҗрибәңде башка республикала, башка Россиядә яшәгән башка милләттәр менән эшләһәң юкмы? Ул туралы уйламадыңмы? Бында юк, чөнки менә теге башкорт теле насар беләләр дип теге үзе кайгырабыз бит инде. Менә башка Россиядә яшәгән башка халыкларда караһаң, уларда ситуация тагы насаррак. Күптәрдә инде шуга ла бында әйдәгез акса бирегез, без сезнең телегезгә ярдәм итәбез дигән твиттергә бында теге улай гына түгел, менә федераль кимәлдә мәсәлән 20 миллион бүлегезме, мин мокшаларга теге колонка эшләйм, удмурттарга эшләйм, сахаларга эшләйм. Әлеге вакытта 22-32 елларда десятилетие коренных народов вообще теге шундай бүтәни буенча юнеска үткәрә һәм дә быга Россиядә вакытында 1 миллиард акча бүленергә тиеш булган, әмма ниндидер событиялар аркасында бу акча юкка чыккан. Шуга бында ла бул эшләрдә акча юк. Юк, мен белмәм. Бара камералар яшәй. Просто теге бында теге әйтәйек миллиард ул теге не өчен, Россия өчен менә теге миллион теге Башкортстан өчен күп түгел, Россия өчен миллиард күп түгел, чөнки теге бездә хикәнче регион бит инде бunda һәрбер нидән
йөреп менә әйтәм бит мин йөреп рекламирую итәм менә шулай эшләп була булай эшләп була дип күрһәтәм менә без шулай эшләнек үзебезнең нимән бүлешәбез бит инде һәм бына шул да ярдәм итә инде шуга бында теге акса торганда пока уйлау Әйткәндә, Урал, Агис, кыскаса гына, тиз генә шулай. Менә Гөлнас шәп кенә вот. Һәйбәт әйтә һин. Кайда тыудың без һонан теге. Начало вставим. Урал, рәхмәт, Агис сиңа һүде. Һин шәмтә. Мин Бөрьян районы Иске Мунасип авылында тудым. Ата. 2005 елда итләйм һаманда. Һәм дә башлангыч класста үземнең авылда укып, 5 класска Белорет лицей интернатына укырга килдем. 10 класстан Белорет компьютер мәктәбендә укып, шуннан соң авиация университетына программистка укырга индем инде. Һин авиация университетын укып үткәндән соң Нисә ел һин һомай калонкаларма шөгыльләнә башладың? Нисә ел менә идеяңда или менә шул эшендә үзеңдә тоттың дигәндә инде? Тәүдә кәләш, баллар, теге үстерү, теге бындай теге тел турһанда әллә ну хаттым уйланмай да инде менә әйтү туенча шул 17 елда теге митинг булгандан соң миндә лә үземдә шул истән нимәләр уянып, менә шуннан алып инде мин теге телдән тик хаклау буенча без теге республика атасәләр комитетында мин катнашып без райондар буйлап йөреп теге кешеләрдә үгетләп йөрнегендә теге телдә өйрәтегез балаларыгызга дип һәм адактан ошо компьютердар интернет ярдәмендә күбрәк ярдәм итә алырмын дип ошо теге цифровизация күстем. Нигә әйтеп кенә китәм тагыла бердә менә Агис син Бүрендә Иске Мунасип авылынан тигән битендә Гөлнас син әйттең битендә укытучы булдым тигән битендә. Шуның митингтарга сыктык башкорт телен хаклау буенча башкорт телендәге мәктәпләрдә булырга тиеш дип шуның маратыгы курслар эшләнәгез битендә. Эштә аппарагы фонд теге эшмәкәрнең эшендә аппарагы дигәндә. Но теге үземә булай просто ябайсы теге шәхси форматка теге үзебезнең теге домашний уровеньга күскәндә инде ысынлап Бүрен районына дип әйткем килә. Безнең Бүрендә мен тудым бит, Бүрендә үстем һәм тоже монда килдем. Мен нимә әйткем килә? Бүрендә яшәгәндә, монда килгәндә көчләр теге менә башкорт телен хакларга мин аңламай торган типа нинди проблема ул һәм типа у нас таких проблем юк Бүрендә, всё нормально. И теге У нас таких проблем юк. Да. Әйткем килә, Агис ысынлапта урындарым, ну Өфөгә килгәч кенә аңлай башлады. И баштан, ну кешеләр теге һөйләйләр бит инде, бер корылтайда булганмы һөйләйләр, шуны үткәргәр. Мин теге уйлап торган типа Мәгә все нормально. Теге һаман да, мин потому что үскәнмен бит инде шунда. Анда бөтенләй башкортча һөйләшәләр дигән. Бүрән ул икенчерәк шунда хәл. Юк, хәзер унда ла улай хәл. Хәзер глобализация дип әйтәйек, анда ла барып үтте. Теге оптоволокно һузгас. Хәтта ауга кайтканда балалар Мин менә һуңгы тапкыр ауга кайтканда бер апай үзенең внучкаһы менән русча һөйләшеп утыра. Мин әле панчып менән башкортча, русча һөйләшәм ул. Әгәр янсәрем булган булса, башкортча сөйләшәм, внучка булса, русча сөйләшәм. Яра, янсәрем. Не, башкортча аңламайдар да инде теге митемне һез һөйләшәгез ул бар өйрәнәләр инде. Безнең тоже ике тугандар авылга килә торганнар бит. Улар аңлаймы юкмы башкортча? Берһелән улар башкортча аралаша торган икта инде бит. Бәләкәй. Мин 3-4 яшьтә Өфөннән кайттым бит инде Ишембай районы Гумар авылына һәм русча һөйләшеп утырам миңа өләсеп. Дигән инде. Башкортча һөйләш. Син өләсә эшмени? Юк. Юк, ул даже бер тапкыр әйткәйне. Максимально мин уже все сентябрьгә тикле мен башкортча гына һөйләшәм. Шуга монда ниндәйдер шул элекке минең өләсәйем кешеләр кирәк. Ул куркудан да түгел бит. Нишләп ул өләсәйләр дә теге перестраиваются дип микән инде белмәм нимә киләләр хәтта. Бик шундай проблема. Әлегә ул олатайларга өләсәйләргә барыбер ул бала башкортча беләме юк, бар уга башкортча әйтә торганнар ул сүзләрдә. Хәзер инде аңлатаһың уларга һез ярдәм итәргә тиешсез балаларыгызга. Чөнки улар янсәрләр менән үзе русска күсеп бетмәгән хәтта. Ну, аны һәлап бар. Ну, Гөлнас Агис, хәзер әйтәйек инде артабан буны һеҙҙең эштәрегеҙ менән бер таныштык. Һеҙҙең кем икәнегеҙ, ҡайҙа тыуғанһығыҙ, нисек һеҙ ошо юлығыҙға тигәндә нисек һеҙ ошо эшегеҙгә ҡыҫҡаса гына килеп еткәнегеҙҙе беҙ белдек әле, һеҙ таныштырып үттегеҙ. Хәҙер инде һорау үткән килә, артабан тамашасылар да белһендәр өсөн артабан бәлкем берәй сирҙәрегеҙҙе асып бирегеҙ. Тағы ниндәй бына колонканан тыш или шул уҡ курстарҙан тыш, башҡорт теленән диктанттан тыш, тағы ниндәй һеҙҙең яҡтан эш көтөлә?
Һәм нисек һеҙ аны иҫбатлайһығыҙ, кәрәкме ул эш киләсәктә? Әлбиттә кәрәк. Менә Кәрәктер инде ул. Философский һорау һуңынан бирәм. Хәтта дә пландарыгыз турында. 5 ел эшләнек бит, һәм киләһе 5 елга без хәзер план төзергә тиеш. Менә һуңгы проектларның бере менә без мөхит юк дип бит инде кала башкортса. Шул сауда үзәкләрендә мөхит булдырырга уйлайбыз. Мәсәлән, бәлки башта шул грантка эшләйбез инде без шай. Балалар майданчыктары эшләргә уйлыйбыз. Һин балаларны шунда килтерәң дә калдырып китәһең. Һәм безнең Яра, шунда калдырып китәһең дә, безнең шунда ултырган апайдар, башкорт апайдар, улар белән башкортча гына һөйләшеп, башкорт уеннары гына уйнап, башкорт милләтендә генә образында гына улар белән ултырасактар инде. Һәм бәлки башкортча өйрәнеп китәрләр. Шундай шул проектта эшләргә шаның менә төрле балалар баксаларында көндә бар башкорт телен өйрәнү өчен методика әз һәм менә бүгенге көндә без өстәл уеннары эшләбез һәм ул 3 яшьлек балалар өчен 5 яшьлек һәм улар өчен кызык булыр дип уйлыйбыз. Без әлеге көндә 4 төрле уенсык алып шуларда эшләйбез инде. Һәм шулай балалар баксаларына таратып, әгәр дә улар шәп эшләйек дисә инде, һуңа мәгариф министрлыгына сыгып инде улар белән уларда күбәйтербез дип уйлыйбыз инде. Эштә дәвам итәргә кирәк, башкорт телен гомумән цифрлаштырырга ла кирәк, контентта интернетта булдырырга кирәк, бит инде балалар баксалары, улар белән барысы белән дә эшләргә һәм бергә эшләйек дип уйлыйм. Бергә ярдәм итәргә. Әлбиттә, бергә эшләргә тиеш. Подкасттар эшләргә. Ярдәм итәргә дип әлеге мәлдә Гөлнас безнең менән ошында утыра, биш бармакта утыра, уже үзенә күрә бер ярдәмдыр дип уйлыйм. Үзегез дә башкорт телен үстерәһегез менә дигән бу. Квиздар үткәрәбез. Квиздар, квиздар һеҙ дә һалдыгыз, без дә һалдык. Зур иттер. Беләр һалманык әле. Нишләп бер хәлә үткәрмәгән, бер хәлә бирмәгән. Әйткәндә, ысынлапта Гөлнас менә шул квиздар бар шул. Квиздар бар, и шул ысынлапта Агис тоже теге хәлмә кушылып әйткән килә инде. Интернет селтәрендә хәзер бөтә дә белә бит инде ул теге подкаст мара, ошондый мара форматтар, улар теге кешеләргә кешеләр карайлар. Кешеләр эштән кайттылар. Һин бай үзең әйттең бит Уралның примерында. Кешеләр кайттылар эштән нимә карайлар? Улар телефонда карайлар бит инде. Шуңа күрә эслапта ошондойрак подкасттарда мен уйлыйм башкорт теле үстерүенә, артабан популярлаштыруына ярдәм итердер дип уйлыйм. Минеңсә хәзер Агис пландар әйтер алдыннан безгә тагы бер тапкыр осрашырга кирәк һәм тагы бер тапкыр һөйләшеп алырга бер-ике айдан, чөнки хәбәр бетмәне минеңсә. Юк, монда темалар күп. Снапта безнең Шуңа күрә килһәгез без шат булырбыз тагы бер тапкыр. Только Гөлнас аңламай калды шикелле. Буның өчен һеҙ лайк куйырга тиеш. Һеҙ лайк куйырга тиеш һәм безгә комментарий язарга, ниндәй һораулар турында без һөйләшмәдек. Һәм Агиз әйдә безгә һөйләде. Мине киләшәдер, мин кайткасын эшләргә тиеш. Ниндәй пландар турында һөйләде, кайтыгыз. Бу выпуск прям хәзер сыкма Агиз, шуңа күрә кайгырма. Бер яшәйһең әле. Ярай. Мин цифрлаштыру буенча ошо яктан уйлап киләм. Һәм бер проект бар инде, буны әйтәбез инде, безнең балалар янһүрәттәрдә карайлар, шул блогерларда карайлар, шул подкастларда карайлар. Һәм дә әлеге вакытта улар я, күбенсә урыс телендә, я инглиз телендә бит инде. Башкача бик әз, шул гына юк театрында. Янһүрәттә сыгалар, улар бик әз, әмма бар әз инде. Һәм дә теге дуслары теге шул нидәрдә караган сакта, икенче теге блогерлар караганда булар башкортча теге янһүрәт һөйләп ултыру уларга кызык түгел миңа. Һәм без шул нидәрдә автоматик рәвештә тәрҗемә итү буенча эшләр турында уйлап йөрибез. Әлегә әйтә алмыйбыз ничегрәк килеп сыгыр, чөнки бу эш нык авыр. Әгәр дә кемдер теге Яндекс браузер белән кулланган булса, улардан бар инде теге инглиз телендә видеоны карагыз, бер кнопканы басса, ул теге урыс теленә тәрҗемә итә инде. Менә шундайрак схема буенча теге любой видеоны башкорт теленә тәрҗемә итү буенча инде. Гомумән дәүләттән генә көтергәнме ярдәмде, әмма әллә менә халыкта ничектер менә әйтәләр бит теге акча йыю, платформаларын кулланырга алдангы пландар бармы? Бында теге
әлеге вакытта бездә теге YouTube'ты бөтөргә уйлыйлар бит инде бит. Һәм дә YouTube күптәр өчен ул контент, нимәте һәңдә, онда күп контент. Менә шул ук YouTube, VK-га күскән сактала. Бер идея бар, менә YouTube'та әлеге вакытта ниләр юк, менә теге инде телдә видео язылган, шул телдә генә видеосыга теге субтитрларын аста төрле телдә куеп була, аудионы алыштырып булмый инде. Шул идеяны теге менә VK-га, YouTube-ка, чтобы уларны русча аудио бар бит инде, без башкортча аудионы шул ук тиәһәк. Әгәр мин башкортча телдә карагам килһә, ул аудионы башкортча куйган, шундай формат. Һин күпме тура икән язырһың да, без кешеләрдән акча йөрбез. Һәм Юк, әйткәндә Йыйып карарбыз. Менә әйткем килә. Исламда әгәр дә без менә шул ук YouTube платформа или VK видео платформаны без халабыз үзебезнең ошо подкастты башкорт телендә, без инде башкорт телендә һөйләшәбез, но анан тыш бер кайберне урыс сүзләрен кыстырабыз. Но шулай ул платформалар хорайлар видеоны алган сакта или һин ул видеоны монетизацияга ебәрәм улар хорайлар субтитры бармы? Без исламда әлеге мәлдә үзебезнең беренче подкастларда монетизацияга бирер өчен без әле бирдек тәрҗемәсегә ул субтитры язып утыра безнең өчен инде. Но аның битендә исламда теге удобно булыр, без бит хәзер ул теге ней вакытында яшәмәбез уже алга ынтылганбыз дигәндә. Шунда теге дәврдә яшәбез. Шунда эфир алдынан һөйләштек әгезме? Ул безгә ярдәм итә. Молодец, эфир алдынан һин давай һөйләмә тор, миңа һөйләп Ул тор. безгә ярдәм итәсәк, шуга безнең вакыт туктар әйдә. Программа. Уны эшләп була, әгез бергә эшләр. Агиз, аны бит менә агиз мен һәди кәләп кенә урал һөйләшкән. Без уже камера алдында утырабыз. Нидә, бында ничегәргә әйтернем, әлеге вакытта менә минем Telegram бот бар, онда теге аудионы верәм башкорт телендә, ул шул аудионы текстка әйләндерәм. Менә бында шул ук теге ситуация һәдән килеп чыга. Тик бында таймингны теге субтитрга нидә инсан секундтан алып 8 секундка тиклем инде һүзләр әйткәндә теге YouTube-ның субтитр форматында эшләп бирәк, һәдән операторларыгыз үзләренең видеоларына һәм рус теленә тәрҗемә итеп, шунда өстәп куя. Агиз шәп булыр, не бит, ошай бу хәттәге элек 90 елларда Америка Кушма Штатларында, американский фильмдар теге урыс телендә булды теге. На, и шунда теге башкорт телендә һөйләп торган, уралдың һүзләре теге. Киборг убийца. Агиз, как у тебя дела? Адактан просто нидәрдән әйттем бит теге YouTube-тың теге башкортча тәрҗемә итү, һәм онда теге беренче этабында ун ир тавышы һәм ун катын тавышы гына ителгән, һәм дә онда тавышлар теге робот форматындарак, шуга һинең лунтигың "Здравствуй, Козя, как твои дела?" шулайрак һөйләшәсәк. Элекке 90 елда. Но без үстек, без Бер тавыш. Володарский. Ярар, шулай итеп, йомгаклайык. Ярар, йомгаклайык. Зур рәхмәт, хөрмәтле егетләр, кызлар, агайлар, апайлар. Мөгаен һезгә ошо кыска гына булган инде безнең подкаст, видео охшап калыр дип уйлыйм. Исламда безнең кунактар да әйттеләр бит инде, Урал да әйтте, мен кушылманым, хәзер мен кушылам. Лайк куегыз, репост эшләгез, карагыз, комментарий языгыз. Агиз, ошының турында әйтмәнең, бит киләһен дә сакырыгыз, агиз да әйтһен, һөйләһен, колонканың нимә тор. Без обязательно хорасакбыз, без обязательно һезнең хораларыгызны тапшырасакбыз, бирәсәкбез. Зур рәхмәт, һезнең мен булды биш бармак шоу, ә бездә булды кунакта Гөлназ Юсупова, Айгиз Кунафин, МС баштың кустыһы, Урал Каримов, безнең алып барусы, һәм мин, Илһам Ишкин, Бурза МС. Хау булыгыз.